Татарстанның атказанган артисты Гүзәл Гарапшина үзенең юбилеен билгеләп үтә. 1985 елда театр училищесын тәмамлаганнан соң Тинчурин театрына эшкә килә һәм бүгенгәчә яраткан коллективында хезмәт куя. Бихисап рольләре белән тамашачы күңелен яулый. 6 мартта үзенең юбилей кичәсендә Гүзәл Гарапшина Исламия Махмутова әсәре буенча куелган «Син бит минем бер генәм» спектаклендә Әклимә ролендә сәхнәгә чыкты. Юбилей алдыннан бик дулкынланган идем, ләкин коллегаларымда труппада җитәкчелекнең кайгыртуын, минем өчен борчылуларын күргәннән соң, күңелемдәге шик-шөбһәләр юып алганда юкка чыкты ди артист. Тамашачы аны Миңнекәй, Халидә, Фәрхи, Бибиҗамал һәм башка дистәләгән рольләре аша таный. Талантың булып та тырышып хезмәт итмәсәң, уңышка ирешә алмыйсың. Талант та, үҗәтлек тә, сайлаган һөнәренә тугры калу да Гүзәл Гарапшина иҗатында тулысынча чагылыш таба. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры актеры, Татарстанның атказанган артисты шушы көннәрдә үзенең күркәм юбилеен каршылады. Бу бәйрәмне ул гомер юлында бер нәтиҗә дип саный. Менә мин 55 яшьтә, хәзер 36 ел татар халкына хезмәт итәм дип әйтәбез инде без. Шушы театрда эшлим. Уйлап карыйм да, уңышлар да булган, уңышсызлыклар да булган, борчулар да булган, шатлыклар да булган, җиңелүләр дә, җиңүләр дә булган, барысы да булган. Барысы да булды һәм ул кеше тормышында артист кына түгел, бөтенесе дә булырга тиеш. Менә ләкин театрны яратам, әле эшләргә дә эшләргә, исән-сау эшләргә дип бик матур хисләр кичерәм менә бүген. Гүзәл ханым Байтабигатьле Актаныш районының Яңа Җыеш авылыннан. Күркәм вакыйга уңаеннан Татарстанның халык артисты Азат Тимершәех юбилярны якташлары исеменнән котлады. Күпләргә мәгълүм, театр ул зур һәм күмәк иҗат коллективы. Аны гаиләң кебек якын кабул итсәң генә, син аның бер әгъзасына әйләнәсең. Тәҗрибәле артистлар яңа килгәннәрен күп очракта өнәп бетерми. Яшь артист Айсылу Мөсәләмова Гүзәл Гарапшина белән беренче тапкыр Хәй Вахитның Кияүләр спектаклендә күмәк күренештә уйнаган. Тик яшьләргә карата икенче төрле караш бар дигән фикер белән ул бөтенләй килешми. Ул бик ягымлы тавышлы, гади, якты актриса дип әйтер идем. Ул тормышта да, сәхнәдә дә уйнамый. Ул шулкадәр кешелекле, кешенең хәленә белә торган. Ул безне шулкадәр якын итте, үзенең кирәкле киңәшләрен дә әйтә белә иде. Теге безне менә яңа гына килгән актриса итеп кабул итмәде. Ул олысына да, кечесенә дә хөрмәт белән карый. Безнең Гүзәл, аның исеме дә Гүзәл, үзе дә Гүзәл, Актаныш якларыннан начар кеше чыкмый инде ул. Безнең Гүзәл ханым тоже шул өлкәдән, шул яктан, шул Агыйдел буйларында үскән кыз, бик талантлы актриса. Ул инде мин белгәннән бирле эшли, мин монда 2002 елда һәм рольләрен башта яшьрәк рольләр башкарса, хәзер олоракларны башкара, ләкин ул рольләрне үзе җиренә җиткезеп, бирелеп һәм сәхнәдә яши дигән. Шушындый зур чарага әзерләнгәндә кемнең кем икәне ачыклана. Бик курыккан идем, ләкин бөтен коллективның, труппаның, җитәкчелекнең әлеге җаваплы вакытта миңа ярдәм итүе шул борчуларымны юып алгандай булды ди рәхмәт хисеннән күңеле тулган бәхетле артист. Бәхетсез түгел.